Сәлам, дуслар! Шаян ТВ каналында балалар өчен белем сынау мәйданчыгы Акыл батл тапшыруы башлана. Бүгенге тапшыруга үз көчләрен, үз белемнәрен сынарга дип Алсу һәм Салават килгәннәр. Сәлам, дуслар! Сәлам! Хәлләрегез, кәефләрегез? Аллага шөкер. Әйдәгез әле, уенны башлаганчы үзегез белән таныштырып китегез әле. Салават. Бөтенегезгә сәлам! Минем исемем Салават, мин Можга шәһәреннән, миңа 16 яшь. Исәнмесез, минем исемем Алсу, мин Пермь шәһәреннән, мин рәсем белән шөгыльләнәм һәм мин беренче лицейда укыйм. Сез безгә милләтебез хәзинәләреннән килдегез дип ишеттем, дөресме? Әйе. Әйе. Кыскача гына мине таныштырып узыгыз әле, нәрсә ул милләтебез хәзинәләре? Милләтебез хәзинәләре ул татар лагере. Анарга киләләр балалар төрле регионнардан, алар анда танышалар һәм анда бик күңелле. Ә сез беренче тапкырмы милләтебез хәзинәләрендә? Юк, мин милләтебез хәзинәләрдә уже 8 тапкыр. Ә мин өченче. Рәхмәт. Ә сез гомумән Татарстанда еш буласызмы? Сез кунаклар бит инде, дөрес аңлавымча. Әйе. Әйе. Алайса бүгенге уен сезнең өчен бик кызыклы булачак. Дөрес җаваплар белмәсәгез дә, бик күп мәгълүмат үзегез белән алып китәчәксез. Бүгенге уен Казан шәһәре белән бәйле булачак. Беренче турның кагыйдәләре белән таныштырып узам. Сорау яңгырауга сез чиратлап үзегезнең җавапларыгызны бәяләячәксез. Нольдан алып унга кадәр. Һәр сорауга җавап вариантлары бирелгән. Җавабыгыз дөрес булса, балл сезнең исәбегезгә. Юк икән, балл алына. Беренче турда барлыгы 3 сорау. Кагыйдәләр аңлашылды? Әйе. Әйе. Алайса, беренче сорауны укып узам. Казан шәһәренең гербында нинди хайван сурәтләнгән? Алсу, синнән башлыйбыз. Син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 7. 7 балл. Салават, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 10. Исегездә тотыгыз, җавап дөрес булмаса, балл алыначак. Әйеме? Балларны кабул иттек, беренче сорауны укыйм, Алсу, син җавап бирәсең. Казан шәһәренең гербында нинди хайван сурәтләнгән? Аю, эт, елан, аждаһа, бөркет, болан. Алсу, син беренче булып җавап бирәсең. Казан шәһәреннән гербында сурәтләнгән елан. Елан. Җавап тәгаен. Әйе. Салават, синең җавап? Казан шәһәренең гербында сурәтләнгән елан. Дөрес җавап. Казан шәһәренең гербында аждаһа тасвирланган. Кызганычка каршы, сез үзегез биргән баллар алына. 2018 елда Казанда нинди зур вакыйга булды? Бу сорауга беренче булып җавапны Салават бирәчәк. Салават, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 10. Алсу, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 5. 5. Баллар кабул ителде, сорауны яңадан укыйм. 2018 елда Казанда нинди зур вакыйга булды? 17-нче Бөтендөнья җәйге универсиадасы, футбол буенча Бөтендөнья чемпионаты, Олимпия уеннары, эшче һөнәрләр буенча World Skills чемпионаты, су спорт төрләре буенча дөнья чемпионаты. Футбол буенча дөнья чемпионаты. Синең җавабың дөрес дип уйлыйсың. Әйе. Алсу, синең җавап ничек? Футбол уеннары. Футбол уеннары, әйе? Һәм дөрес җавап 2018 елда Казан шәһәрендә Бөтендөнья футбол чемпионаты узды. Афәрин, җавапларыгыз дөрес. Дуслар, сез Казан шәһәрендә кунакта бит инде. Әйе. Казандагы метрода йөргәнегез бармы? Әйе. Әйе. Алайса, киләсе сорау нәкъ сезнең өчен. Өченче һәм беренче турның соңгы соравын укып узам. Хәзерге көндә Казан метросында ничә станция эшли? Алсу, син беренче булып җавап бирәсең һәм дөрес җавапка ничә балл куясың? 7. 7 балл. Салават, син ничә балл бирәсең? 8. 8 балл. Хәзерге көндә Казан метросында ничә станция эшли? Җаваплары 8, 11, 5, 6, 7, 10 станция. Алсу, синең җавап? Казан метросында 11 станция бар. Ну, рәхмәт, җавабын кабул иттек. Салават, син ничек уйлыйсың? Казан метросында 11 станция эшли. Рәхмәт, җаваплар кабул ителде һәм дөрес җавап. Хәзерге көндә Казан метро станциясендә 11 станция эшли. Афәрин, дуслар, җавабыгыз дөрес. Дуслар, без инде беренче турны тәмамладык. Алсу, Салават, сез Казан шәһәрендә ял итеп йөргәнегез булгандыр, әйеме? Әйе. Булды. Кайсы җирләр күбрәк ошады? Менә сезнең шикелле килгән кунакларга кайда йөрергә тәкъдим иттерегез? Казанның набережныйында. Набережныйда? Бауман. Бауман урамында, әйеме? Ярый, сезгә алайса бик ошады инде бездә. Әйе. Ярый, рәхмәт, дуслар. Икенче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Катнашучыларга рәсемнәр тәкъдим ителә. Аларны танып әйтергә кирәк булачак. Һәр дөрес җавап өчен катнашучы исәбенә 5 балл языла. Бүген без сезнең белән Казанда урнашкан биналарны танырга тиеш булачакбыз. Сез әзерме? Әйе. Алайса, башлыйбыз. Салават, экранда нинди бина сурәтләнгән? Бу Татнефть арена. Җавапны кабул иттек. Кызганычка каршы, синең җавап дөрес түгел. Алсу, син нәрсә дип җавап бирерсең? Мин белмим. Белмисең. Дөрес җавапны укып узам. Казан арена. 2013 елда ачылган бу гаять зур бина үз эченә 45 меңнән артык кеше сыйдыра ала. Икенче рәсемгә күчәбез. Шулай ук, Салават, син җавап бирәсең. Мин уйлыйм, бу Марҗани мәчете. Кызганычка каршы, Салават, җавабың дөрес түгел. Сорау көндәшкә күчә, экранда нәрсә сурәтләнгән? Белмим. Белмисең? Кызганыч, җавап ишетелмәде, дөрес җавапны укып узам. Экранда Солтан мәчете сурәтләнгән. Тукай урамында урнашкан Солтан мәчете 1868 елда сәүдәгәр Җиһанша Усманов ярдәме белән төзелә. Алдагы сурәткә күчәбез. Алсу, алдагы сурәт синең өчен. Экранда нәрсә сурәтләнгән? Монда сурәтләнгән ЗАГС Казан. Казан ЗАГС. Казан ЗАГС, әйеме? Афәрин, дөрес. Экранда Казан гаилә үзәге сурәтләнгән. Алдагы рәсемгә күчәбез. Экранда нәрсә сурәтләнгән? Монда сурәтләнгән мәчет. Мәчет? Әйе. Тулырак җавап бирә аласыңмы? Нинди мәчет? Хәзер юк, алайса сорау сиңа күчә, Салават. Мәрҗани мәчете. Кызганычка каршы, җавап дөрес түгел. Экранда Нурулла мәчете сурәтләнгән. Ул Мәскәү урамында урнашкан. Төзүчеләре бер туган Юнусовлар. Дуслар, икенче турны тәмамладык. Өченче турда артык җавап сайларга кирәк. Шулай ук катнашучылар бу турда балларны үзләре сайлый. Җавап дөрес булса, балл алар исәбенә күчә. Ялгыш җавап биргән очракта балл алына. Өченче турда барлыгы 3 сорау. Максималь 30 балл җыелса. Өченче турга беренче булып Салават син җавап бирерсең. Беренче сорау. Казан ханнары. Син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? Ике балл. Рәхмәт. Син Алсу ничә балл бирәсең? Ике. Ике. Рәхмәт, баллар кабул ителде. Казан ханнары. Сафа Гәрәй, Җан Гали, Үтәмеш Гәрәй, Мөхәммәд Әмин, Сәхиб Гәрәй, Илдус хан. Җангали. Җангали? Әйе. Син төгәл җавап бирәсең, әйеме? Сорау көндәшкә күчә шулай ук. Ил, Илдус хан. Илдус хан дип уйлыйсың, әйеме? Әйе. Дөрес җавап Илдус хан. Афәрин, Алсу сиңа балл өстәлде. Кызганычка каршы, синең балың кими. Һәйкәлләр. Алсу, син дөрес җавапка ничә балл бирәсең? Өч. Өч балл кабул ителде. Салават, син? Дүрт. Дүрт балл. Өч, дүрт балл. Баллар кабул ителде. Казанда урнашкан һәйкәлләр. Габдулла Тукай, Александр Пушкин, Федор Шаляпин, Ватан ана, Казан мәчесе, Муса Җәлил. Ватан ана. Ватан ана. Ни өчен алай дип уйлыйсың? Ли? Чөнки Ватан ана ул Волгоградта тора бугай. Волгоградта тора бугаймы? Әйе. Алайса, Салават, синең дә җавап Ватан ана булаймы? Әйе. Алайса, икегезнең дә җавап кабул ителде. Дөрес җавап Ватан ана. Афәрин, дуслар, дөрес җавап бирдегез. Рәхмәт сезгә. Алдагы соңгы өченче сорауга күчәбез. Казан шәһәрендә эшләүче театрлар. Бу сорауга ничә балл куясың? Дөрес җавапка. Алты. Алты балл. Син, Алсу, ничә балл бирәсең? Биш. Биш балл. Казан шәһәрендә эшләүче театрлар. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Абдулла Алиш исемендәге Татар дәүләт драма театры, Василий Качалов исемендәге Рус зур драматик театр, Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачылар театры, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры. Монда артык ул Василий Качалов исеме Рус зур драматик театры бу. Җавабын кабул иттек. Алсу, син нәрсә дип җавап бирәсең? Василий Качалов исемендә Рус зур театры иде. Бауман урамында Качалов исемендәге зур драматик театр урнашкан. Ә дөрес җавап Абдулла Алиш исемендәге Татар дәүләт драма театры. Мондый театр бездә юк. Дуслар, без сезнең белән өченче турны тәмамладык. Һәм кемнең җиңүче икәнен без дүртенче турда беләчәкбез. Сез дүртенче турга әзерме? Әйе. Алайса, башлыйбыз. Дүртенче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Һәрбер уенчыга унар сорау әзерләнгән. Дөрес җавап өчен бер балл өстәлә. Кагыйдәләр аңлашылды? Әйе. Алайса, Салават, юк, Салаваттан башлап китәбез. Алайса, Алсу, дүртенче турны синнән башлыйбыз. Син әзер? Әйе. Киттек. Игътибар белән тыңла. Беренче сорау. Казан нинди республиканың башкаласы? Татарстан. Дөрес. Икенче сорау. Шәһәрнең үзәгендә урнашкан авыш манара. Белмим. Сөембикә манарасы. Казанда Бауман урамында кайсы шәхескә һәйкәл куелган? Белмим. Федор Шаляпинга. Алдагы сорау. Шәһәр көне кайчан билгеләнеп үтелә Казанда? 30 август. Әлбәттә дөрес. Афәрин, алдагы сорау. Шәһәр үзәгендә урнашкан күл. Казанка. Или Акуль. Кабан күле. Афәрин, Кабан күле. Алдагы сорау. Парусны хәтерләткән театр бинасы. Камал театры булыр. Афәрин. Казан хоккей командасы. Акбарс. Дөрес. Алдагы сорау. Казан ничә административ районга бүленгән? Белмим. Җиде административ районга бүленгән. Эй, Казан, нурлы Казан, моңлы Казан. Бу юллар нинди шигырьдән? Белмим. Бу юллар Габдулла Тукайның Парад шигыреннән. Унынчы һәм соңгы сорау. Казанда йөрүче күпчелек автобуслар нинди төстә? Кызыл. Әлбәттә дөрес. Алсу, син алты сорауга дөрес җавап бирдең. Рәхмәт сиңа. Салават, син сорауларга җавап бирергә әзерме? Әйе. Алайса киттек. Беренче сорау. Казан уртасында нәрсә? Елга. Казан уртасында З. З, блин, шулаган. Алдагы сорау. Казан Кремле территориясендә урнашкан иң төп мәчет. Кол Шәриф. Афәрин, дөрес. Алдагы сорау. Казанда опера һәм балет театры кем исемен йөртә? Бүген бу сорауга калу. Галиәсгар Камал. Кызганычка каршы дөрес түгел, дөрес җавап Муса Җәлил. Җәлил театры. Шәһәр нинди елга буенда урнашкан? Идел. Афәрин, дөрес. Алдагы сорау. Кайсы һәйкәлнең корсагын сыйпасаң, терек чынга аша диләр? Белмим. Казан уртасында мәче һәйкәле урнашкан. Аның корсагын сыйпасаң, теләкләрең чынга аша диләр. Шәһәр үзәгендә урнашкан хан сараен хәтерләткән балалар театры бинасы. Әкият театры. Әкият курчак театры. Афәрин, җавабың дөрес. Казан футбол командасы. Бу сорау сиңа җиңел булырга тиеш. Мин футбол белән шөгыльләнмим. Шуңа күрә мин белмим. Кызганыч, Казанның футбол командасы Рубин. Казан мэры. Метшин. Метшин, әйе, афәрин, дөрес. Алдагы сорау, нәкъ Казан артында бардыр. Ди бер авыл Кырлай диләр. Тавыклар җырлаганда җырлай диләр. Кем авторы бу юлларның? Бу әкият юлларының авторы Габдулла Тукай. Нинди әкияттән икәнен әйтсәң? Шүрәле дигән әкияттән. Әлбәттә дөрес. Афәрин. Һәм соңгы унынчы сорау. Казан Россиянең нәрсә буенча башкаласы? Казанмы? Спорт чаралары буенча. Афәрин, әлбәттә спорт чаралары буенча. Салават, Дүртенче турга син 6 балл җыйдың. Рәхмәт, дуслар, бүген сезнең белән уйнау бик күңелле булды. Сезгә дә күңелле булгандыр дип уйлыйм. Әйе. Әйе. Казан турында, Казан шәһәре турында бик күп мәгълүмат алгансыздыр. Һәм бездән Казаннан Пермь һәм Можга якларына бик зур ялкынлы сәлам. Сезнең уенга бик зур рәхмәт. Үзегезгә катнашу өчен үзегезгә бик зур рәхмәт. Кунакка көтәбез. Ярый, сау булыгыз. Сау булыгыз. Минергә бик ошады Шаян студиясе, монда кешеләр студияләре. Бик ошады студия звукозаписи. Һәм Казанда бик матур, әйбәт. Ул да ошады. Рәхмәт. Минем Шаян ТВ командасына бик зур рәхмәт әйтәсе килә, шундый күңелле уенга чакырган өчен.